Татарстан яңалыкларын Китап ачтым сәхифәсе белән дәвам итәбез. Татарстан китап нәшриятында соңгы арада басылып чыккан яңа китаплар белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина таныштырыр. Исәнмесез. Яңа басылган татар китаплары белән сезне мин Ләлә Зәйнуллина таныштырам. Матбугат һәм масса күләм мәгълүмат коммуникациялары буенча федераль агентлык мәгълүматларына караганда, Россия халыкларының 52 илендә китаплар басыла. Алар арасында сан ягыннан татар телендәге китаплар беренче урында. Татарстан китап нәшриятында көн сайын яңа китап басыла. Күптән түгел Илмира Шарифуллинаның «Алма апа» китабы табадан төште. Бу китапка авторның төрле елларда иҗат иткән проза һәм сәхнә әсәрләре тупланган. Китапта «Алма апа» повесты төп әсәр. Ул сюжетны журналист Илгизәр Сәмиуллинаның гыйбрәтле, шул ук вакытта сокландыргыч тормыш юлы аша чагылдыра. Ни өчен «Алма апа» безнең татар халкында кадерле кешеләрне, якын кешеләрне менә үз исеме белән түгел, һәр вакыт шушындай Шибәр апа, Матур апа, Алма апа, Бәләкәй абый, Шибәр җиңги, менә шушындай матур исемнәр белән атау гадәте бар. Алма апаның бер туган әнисе бик яшьли үлә, балалары кала мәктәп яшендәге, һәм киленнәре кабат кияүгә чыгып, шушы балаларны балалар йортларына бирә. Гомумән шушы ачы язмыш, яңадан әни кеше үзе дә үлә, фаҗигале рәвештә, билгеле серле рәвештә. Менә шушы ачы шул ук вакытта шушы сәнифәнең батырларча соклангыч итеп шушы балаларны аякка бастыру. Китаптагы башка әсәрләрдә әниле ятимнәр, телләр темасы тирән психологик кичерешләр белән язылган. Авторның повесть хикәяләре, пьесалары тормыш тәҗрибәсе тупларга ярдәм итә. Бүгенге көндә кисәгә сыя торган йомшак тышлы китап популярлаша бара. Сюжет җиңел, аңлаешлы булса, укучы аны юлда барганда укып та чыгала. Казанның татар китабы йортында кисә форматында чыккан Никах китабы тәкъдим ителде. Никах Татмедиа җәмгыятенең Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 3нче басма. Беренчесе Нәбирә Гыймаддинованың Уйламаган көнем юк, икенчесе Марат Кәбирнең Киллер китабы. Ул Татмедиа җәмгыятенең Идел пресс полиграфия комплексында 2000 тираж белән басылган. Бу интернетта, социаль челтәрләрдә аны тарату. Бу актив рәвештә безгә булыша, һәм бүгенге көндә бу китаплар бик тиз арада шенәләр, бер-ике ай эчендә, һәм әлбәттә бер-ике ай эчендә сатылып бетәләр. Никахның авторы Башкортстанда яшәүче Хисаметдин Исмәгыйлев. Ул әдәбиятка соңлап, шактый тәҗрибә туплап килә. Бу аның беренче китабы. Ә хәзер китапны тәкъдим итү чарасында катнашкан язучыларга сүз бирик. Хисаметдин ага язган әсәр. Ул әлбәттә мактауга лаек. Рәхмәт сезгә, Казан утлары редакциясенә. Казан утлары авторның үзе укылышлы әсәрләрен сайлыйбыз. Бернинди аның халык шагыйре, халык язучысы икәненә дә карамыйбыз, Тукай премиясенә дә карамыйбыз. Без аның нәкъ менә укылышлы булуына игътибар итәбез беренчедән. Мин биография язучыларны яратам, һәм аның геройлары хәрәкәтчән шундый. Без вакыйга булган әсәрне эшләү җиңел була, чөнки вакыйгадан вакыйгага күчәбез. Менә юк кына бердән дә кыз белән җегетнең шаяртудан ясалган язмышы егет, үртиләр тегеләрне. Чынга китә бит малайлар. Шын шәхеснең, татар кешесенең яңа экстремал ситуацияда җиңә алуын, үзен саклап калуын күрсәткән бик кыйммәтле әсәрләр дип саныйм. Шуңа күрә Хисаметдин алга таба сине яңа әйберләр көтәбез. Әсәрдә чын ират образы сурәтләнә. Соңгы елларда ул әдәбиятта тансык, чөнки күбрәк хатын-кыз образлары өстенлек итә. Бүгенгә менә шулар китаплы булу, ул мәгърифәтле булу.